Дуслык кубы Нурлат шәһәренең символы. Монда төрле милләтләр дустана мөнәсәбәттә яшәвен аңлата. Халыкның яртысы татарлар, 27% чуашлар, 20% рус халкы. Һәм нәкъ менә Нурлат шәһәрендә бүген туган телләрне үстерү һәм саклау комиссиясе утырышы уза. Бу дин әһле күпчелек имамнарның устазы Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге мәгариф үзәге. Аны җирле халык үзе салып чыга. Төзелеш эшләре 15 елга сузыла. 4 ел элек татар теле дәресләрен укыта башладык дип сөйлиләр Марат Әхмәтовка. Беренче елларда 6 укучы гына булса, бүген 120гә җиткән. Мин Татарстан Республикасында яшәйм. Шуңа күрә минем дусларым татарлар. И шуңа күрә минем татар теленә өйрәнәсем килгән иде. Монда бушлай укыталар, чыгымнарны иганәчеләр каплый. Әлегә 4 укытучы хезмәт куя. Өйрәтү методикалары татарларның көн күреше белән тыгыз бәйләнгән. Мәсәлән, милли ризык пешерәләрдә бәлеш яисә чәкчәк белән бәйле бар сүзләрне ятлыйлар. Дәреснең бер үзеген кунакларга да тәкъдим иттеләр. Татар халкының тарихын, милли кухнясын, ашларын, ризыкларын, киемнәрен барысын да белергә тиеш. Һәм инде без монда минем бу түгәрәктә, бу дәресләрдә татар телен генә өйрәнеп калмыйча, балаларда үз аңны күтәрү һәм инде татар булуларында, татар булулары белән горурлык хисен уятырга тырышабыз. Укытучылар безнең күбесе бушлай эшли, үз эшләреннән соң һәм үз вазифаларны битергәч, мәктәпләрдә, нидә алар үзләре теләп укыта. Республика күләмендә үткәрелгән милли мультфест конкурсларында катнашып җиңүчеләр. Мәгариф үзәгеннән кунаклар Кояшкай балалар бакчасына юл тота. Бирегә 98 сабый йөри. Мәктәпкәчә тәрбия татар телендә алып барыла. 3 ел элек грант хисабына мультфильмнар ясау буенча студия булдырганнар. Бүген иҗат җимешләре белән республика күләм фестивальләрдә җиңү яулыйлар. Дәресен генә әйткәндә, нәниләребез бик теләп өйрәнәләр татар телләрен, яки менә бар шундый очраклар рус гаиләләреннән дә әти-әниләр татар телен белмәсәләр дә балаларын менә бу балалар бакчасына китерәләр. Татар телен балалар менә 1-2 шундый очрак булды. Өйгә кайткач әниләрен дә татарча өйрәтәләр. Ә монысы Сәләт дип аталучы балалар сәнгать мәктәбе. Монда туган мәдәниятен 805 бала өйрәнә дип сөйлиләр президент каршындагы комиссия әгъзаларына. Мы занимаемся и народной музыкой. Безнең укыту буенча махсус программа бар. Шул рәвешле балалар татар, рус, чуаш композиторлары иҗаты белән, классик әсәрләр белән таныша, җырларын өйрәнә. Башкирский, татарский, русский. Кунакларны киләчәк дип аталган балалар иҗат үзәге эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Биредә 1800 малай һәм кыз белем ала, 60 түгәрәк бар. Җыр, бию, тегү дәресләрендә татар, рус, чуаш, башкорт мәдәнияте белән танышу мөмкинлеге булдырылган. Мәсәлән, чуаш телен монда 18 бала өйрәнә. Есть дети, которые совершенно не знали по-чувашски. Туган телләрендә бөтенләй бер сүз белмәгән балалар бар, әти-әниләр алып киләм. Без аларда туган телләренә карата мәхәббәт уятырга тырышабыз. Күбесе яхшы гына сөйләшә башлый. Безнең өчен бу зур нәтиҗә. Безнең районда барлык милләтләргә дә тигез караш һәм һәр милләтне үстерү буенча бик күп эшләр эшләнә. Мәсәлән, театр түгәрәкләре һәрбер милләтнең үзенеке, аерым җыр, бию түгәрәкләре эшләп килә. Туган телләрне үстерү һәм саклап калу өчен тагын нинди шартлар тудырырга кирәк? Фикер алышу комиссия утырышында дәвам итте. Түгәрәк өстәл янында 9 район вәкиле Марат Әхмәтов Якутиядә узган Татарстан көннәренә нәтиҗә ясап, президент Рөстәм Миңнеханов куйган бурычны әйтеп китә. Якуты очень ответственно, очень бережно относится к своему языку, традициям. Поручение президента, оно и прозвучало соответствующим структурам, министерством, ведомством, в том числе нашей комиссии, по пересмотру содержания наших вот этих праздников национальных, чтобы там больше было содержания именно национальной культуры. Бүген республиканың күп кенә балалар бакчаларында туган телне өйрәнү буенча төркемнәр, мәктәпләрдә милли сыйныфлар булдырылган. Алар заманча җиһазландырылырга тиеш дип ассызыклады Марат Әхмәтов. Нам просто нужны обоснованные заявки именно с этих школ, чтобы дальше Министерство образования могло его сформировать как пакет большого крупного заказа, тем более порядка 130 национальных таких школ, и тем более они малокомплектные, многие из них. Больших затрат для республики они не составляют.
Соңгы елларда укучылары БДИны татар теленнән биргән мәктәпләрдә билгеләп үтелде. Беренче урында Әлки районы. Монда укучыларның 29% татар теленнән имтихан тапшырган. Аксубайда 12%, иң түбән күрсәткеч Нурлат белән Шистайда. Татар телен укучыларның нибары 1% сайлый. Активность выбора учениками татарского языка в качестве предмета по ОГЭ – это индикатор преподавания татарского языка в школах района. Это оценка отношения руководителя отдела или управления образования соответствующего муниципального района к задачам сохранения и развития родного языка. Утырышка нәтиҗә ясап Марат Әхмәтов районнар арасында рейтинг булдырырга кушты. Аның нәтиҗәсе буенча туган телләрне саклау һәм үстерү буенча юл картасы булдырылачак. Нырлаттан Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.